соң без укыган вакытта безнең мәктәпкә Казан телевидениесеннән бер төркем журналистлар килделәр. Алар безне менә шул актив балаларны җыеп алып, бездән нәрсәдер безне карадылар инде, сөйләттереп карадылар, җырлаттырып карадылар. Мин дә катнаштым анда. Һәм шул балалар арасыннан күпмедер баланы, артык күп түгел, бер дистәгә тулыр микән, аларны сайлап алып, телевидениегә чакырдылар, без балалар студиясе оештырабыз, менә шунда безгә, без сезне үзебезгә шушы студиягә алабыз, дип әйттеләр. Ничәнче еллар иде бу? Бу менә шул 60, 61 нче, 60 нчы еллар иде, 61 нче еллар иде, мөгаен. Юк, 60 нчы еллар иде, чөнки мин әле анда елдан артык йөрдем. Аннан соң мин 62 нче елда нигә театр училищесына Укырга кердем. Минем хыялым ул вакытта артистка булу иде, бик хыяллана идем. 62 нче елда икенче тапкыр укучыларны кабул итү булды. Театр училищесы 61 нче елда бик зур тәнәфестән соң, бик зур ара эшләми торганлыктан соң ул шулай ачылып китте дә, мин менә 62 нче елгысында 8 класс бетергән кыз идем инде. Иптәш кызым белән ул бик керергә хыялланды. Минем документларым юк, мин аңа ияреп бардым. Ну, хыялым инде, әлбәттә, бик керергә теләү, ләкин миңа мәктәптән э, театральный училищега барам дигәчтән документларны бирмәделәр. Юк, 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 син яхшы укыйсың, сиңа укып бетерергә кирәк, ун классны бетерергә кирәк, беркая да бармыйсың, диделәр. Менә э, ул кыз үзе экзамен бирде дә, аннан давай, әйдә, син дә кер дип, мине шулай итеп-нитеп кертте. Килеп комиссия каршына баскач инде, я, нәрсә эшлисең, җырлыйсыңмы, биисеңме? Мин үземчә әзерләнгән дә идем инде, шигырьләр дә әзерләгән идем. Ул мине Наилә Гәрәевага алып барды. Камерадан да курыкмыйм, камераны үз итеп менә ничек менә хәзер камерага карап торам, менә шулай итеп ул миңа кеше урынына, менә шул күзенә карап камераның шулай итеп сөйлисең, менә уртаклашасың бергә. Бернинди курку юк. Кеше бит камерадан курка, шикләнә. Менә миңа бик күп тапшыруларга килүчеләр Куркалар, камерага карап сөйләргә дә куркалар, яки карасалар, катып калалар, менә шундый. Ә мин үз кеше, менә камера белән уртаклашып, менә шулай итеп аралаша идем. Аннан соң миңа әйттеләр, әйдә кил әле, менә без сине карап карыйк әле, безгә диктор кирәк. Ой, мин әйтәм, белмим, белмим, миннән булыр микән бу. Э, новости укыган шикелле гәзит биреп, гәзиттән хәбәрләр укыттылар. Аннан соң тагын Объявление менә бу тапшыру турында әйт дип, шулай иттереп әйт дип, болай итте дип, дикторлар укый торган һава торышларын укыттылар, әзер кәгазьләрдән. Мин инде камерага ияләшкән кеше булганнан, исем китмичә бөтенесен дә укыдым. Аннан соң үзара сөйләшкәннәр дә инде. Без сине алабыз, әйдә кил телевидениегә диләр. Мин әйтәм, театрда ничек китермен инде, ой, театрда ничек китермен инде. Э, как раз э, язучы Аяз Гыйләҗев махсус, менә минем өчен дип махсус биргән пьеса язган. Һәм ул пьесаны Равил Тумашев куйган ие, мин анда главный героиняны башкара идем. Һәм аларның инде мине бер дә җибәрәселәр килмәде, тагы шулай ук, тагы җылый-җылый киттем инде. Син театрда эшләргә тиешсең, син театрда эшләргә тиешсең. Ләкин театрда эшлиме, телевидениедә эшлиме, менә ике арада шулай гел башым бутала иде инде. Рөстәм Нәбиевне котырта иде. Кызый, китсәң кит инде, син нәрсә инде? Гел гел шулсын сөйләп йөрисең инде миңа. Я телевидение, я театр дип йөрисең. Или театр, или телевидение сайла инде икенең берсен дип. Менә шундый чаклар да бар иде. Аннан кереп киттем инде. Ул чакта бит безнең э, авторлар, редакторлар, алар редакторлар гына иде. Алар текст язалар, өлкән яшьтәге абыйлар, Телевидениедән чыга торган кешенең бит аның кыяфәте дә булырга тиеш, теле дә әйбәт сөйләргә тиеш, материалының ул үз хуҗасы булырга тиеш, ул сөйли дә белергә, яза да белергә тиеш. Менә хәзерге бүгенге көн язучылар, э, алып баручылар төсле. Ә алар язуын язалар, ләкин инде без аларның, э, алар өчен без сөйләүче, без аларның рупорлары. Һәм менә шулай иттереп, авыл хуҗалыгы өчен тапшыруларга да кереп киттем, белмәсәм дә бер нәрсәне Аларны өйрәнергә, укырга туры килде. Бөтен колхозларны, бөтен Татарстан районнарын, колхоз председательләрен, беренче секретарьларны барысы белән танышып, барысы белән сөйләшеп, бик күп тапшырулар алып барырга туры килде. Аннары эшләр буенча теге хезмәт итүчеләр, хезмәткәрләр белән, төрле предприятиедә эшләүчеләр белән, шулай ук төрле өлкәдә кешеләр белән бик күп тапшырулар язылды. Һәр тапшыруга мин әзерләнә идем, әзрәк укыйдыр идем, карыйдыр идем, чөнки беләм, менә редактор язып биргән сорау белән генә котылып булмый. Алар туктап калырга мөмкин, мин аларга ярдәм итәргә тиешмен, ниндидер сүз табып, яисә фикерне ничектер борып җибәрергә кирәк. Аның өчен әгәр үзең бер нәрсә дә аңламасаң, белмәсәң, бер нәрсә дә сөйләшә алмыйсың. Әйе, әйе дип башыңны селкеп, менә шулай карап кына утырасың. Ә монда, менә беләсезме, мин үземне ничек хис итә идем? Менә руль артында машинада барганда, менә аякларың тормозда бит инде. Хәзер бер ни булса педальгә басам да машинаны туктатам дип. Менә мин үземне тапшырулар барган вакытта шул хәлдә хис итә идем. Минем аякларым педальдә, әз генә нәрсә булса да хәзер басып, стоп, менә болайрак кирәк, бусы кирәк түгел, болайрак борып җибәрергә кирәк дип, менә үземне шулай хис итә идем мин. Менә тапшыру язылган вакытта мин шундый үземнең шушындый кыяфәттә дип әйтимме, шушындый эчке бер киеренкелек менә минем була торган иде. Ул куркудан да түгел. Ул тапшыру әйбәт язылсын, туктап калулар булмасын, яисә кызык булмаган сораулар булмасын. Бу кешене ничек тә булса ачырга, аны сөйләттерергә һәм ул минем өчен дә кызык булсын, тамашачы өчен дә кызык булсын. Әгәр сөйләгән вакытта миңа кызык булмаса, Мин күңелсезләнеп, эй, ярар, әйдә сөйләсен дип утырсам, ул тамашачыга да кызык булмый. Безнең бар юлларда дикторлар дежурить итәләр, дежурство дигән нәрсәләр. Тапшыруны башлап җибәрәсең, мәсәлән, сәгать биштәме ул, алтыдамы башлана кичке, һәм ул унберләргә кадәр, уникенче яртыларга кадәр тапшыру барырга мөмкин. Любой программа укыйсың, хәзер Башта программа белән таныштырасың, һава торышлары белән таныштырасың. Аннан һәр тапшыру алдыннан, я булмаса кечкенә генә рекламалар, белдерүләр укыйсың чыгып, аннары соң инде тапшыруларны тәкъдим итәсең. Ә хәзер без сезнең игътибарыгызга фәлән-фәлән тапшыруны тәкъдим итәбез. Бу тапшыруга, бу тапшыру менә шундый темага багышлана дип шулай әйтеп куядыр ир. Шундый ниләр. Аннары соң ул гына булмый, сәгать җидедә Яңалыклар укырга кирәк. Тиз-тиз генә яңалыкларга трактка китәбез, репетицияләр, кадрларны карыйбыз, кинокадрлар булса, аларга текст белән туры киләме, лишний текст юкмы, текст җитәме, шуларны чагыштырып карыйбыз. Кешеләре туры киләме, шуларны карыйбыз, репетицияләр үткәрәбез дә, аннары инде сәгать җидедә яңалыкларга чыгабыз. Яңалыкларга әле бөтен текстлар вакытында килеп өлгерми. Ул текстларны ул вакытта бик күп совещаниеләр, киңәшмәләр була иде. Обком секретарьлары белән, зур-зур начальниклар белән һәм аларны соң гына редакторлар үзләре тегендә чабалар, киңәшмәләрдән соң монда кайтып текстларны рәтлиләр. Безгә инде эфирга чыгыр вакыт җиткәч кенә китереп шулай итеп алдыбызга тапшыралар иде. Бөтен курыккан фамилияләрне генә бутасам, бутамасам ярар иде дип. Чөнки аны бутасаң инде бетте, бик зур ЧП скандал була торган иде ул. Хәтта шелтәләр бирәләр иде. Мин үзем, минем андый хәлләр булмады, Аллага шөкер. Ну, шундый хәлләр булган кешеләр булды. Аннары соң инде менә Әйтәм бит, тешләремә кадәр йөдәтеп курыкканым, менә шул бик күп текстлар ята инде, белдерүләр, тегесе, монсы, бик күп текстларны бер диктор бер кәгазьне алып китә, икенчесе шунда китереп сала, менә шулай иттереп буталып бетергә мөмкин. Син әзерләп куярга мөмкин ул текстларны, икенче берәү килде дә син күрмәгәндә, ул үз текстларын куйды, син инде тагын да әйбәтләп яңадан карап тормыйсың, менә бу минем текстларым дип, стопканы күтәреп китәсең тегендә. Анда чыккач, кайвакыт эфирга чыккач кына күрәсең, бу бит шул кәгазьне, шуннан үзеңчә, үзеңчә текстны туплый-туплый, уйлый-уйлый, я һава торышын менә шулай итеп укыйсың, истә калганча, менә шулайрак булырга мөмкин дип. Андый очраклар бик күп була, ди. Төшемдә дә хәтта менә әйтәм бит, куркып уяна торган идем, ой, ярый әле төш кенә булды бу дип, анасын уйлыйсың. Я текстны бутагансың, Я үткән көнне алдагы көн белән чагыштырып укыгансың. Менә шундый куркулар бик күп була торган иде. Диплом спектакле алдыннан безгә Николай Седов дигән Комсомолец Татаринның фотографы бар иде. Менә Николай Седов килеп төшергән фотографияләр менә болар. Бу бу мине давай болай кара, тегеләй ит, тегеләй ит дип төрле кадрларда. Сез заманасында бик модница булган, әйме? Ну, булдым, минем апам комиссионкада эшли, ул вакытта бер нәрсәләр дә юк иде, теге э, киемнәрне әллә нәрсә кибетләрдән табып булмыйдыр иде. Ә ул миңа һәрвакытта да матур-матур әйберләрне, шундый яңалар, ул вакытта теге э, Европадан кайткан кебек киелгән әйберләр түгел, и кешеләр чит илләрдән алып кайталар, акча кирәк, и битеп бирәләр магазинга. Һәм э, Ул миңа һәрвакытта да матур-матур киемнәрне алып куядыр Эльмира. Менә сиңа алдым, ни, калдырдым шуны, килеп кара әле моны. Килешсә, размеры барса алырсың дип, шулай итеп ул миңа бик киемнәр бирәдер. Киемнәр белән нитеп торадыр инде. Бу минем шундый. Без менә бу Шундый бәйрәм вакытында инде, менә бусы Резеда Ахиярова, Абдулла Дубин һәм мин. Диктор текст укып тора. Менә аяклар күренми инде, сапогилардан, аякларны аякларын салмаган. Һәм э, менә яшь вакытым бу, әле яшь вакытта менә шул э, телевидениедә яңа эшли башлаган вакытлар әле. Менә шундый вакытлар. Ә, менә монда инде без менә мин Рөстәм Нәбиуллин белән без э, э, ир диктор хатын-кыз э, Абдулла Дубин, Иркә Сакаева белән менә шулай Абдулла Дубинның күзләре шундый шаян, шундый ни, ул гел шаяртырга ярата торган ни, бик үткен, үткен сүзле шундый кеше. Ә Рөстәм инде безнең бик тыйнак, бик сүзләрен сайлап кына, үлчәп кенә әйтә торган кеше. Бик шулай Ярый инде, кызый, ярый инде, дип, кызый дип, менә шулай итеп сөйләшә торган иде ул. Рөстәм хәзер дә эшли әле ул телевидениедә. Э, но ләкин ул ни өчендер үзен башкача күрсәтәсе килми. Аның гел менә шул бер яшь килеш, матур килеш каласы килә шундый кыяфәттә. Бу без менә театральный училищены бетергән. Менә бусы Дания Нуруллина. Без бер курста укыдык. Бусы мин, Хаматова, бусы Рәшит Шамкай күрәсез. Бусы Юныс Сафиуллин, бүгенге көндә ул инде күренекле драматург. Э, менә бу Нурмөхәммәт Сафин яшьләр театрында эшли. Э, Халил Махмутов менә озак еллар Тинчурин театрында эшләде. Э, ну, хәзер вафат инде ул. Бу Роберт Абульманбетов шулай ук директор булып, Камал театрында башлап эшләп алды, артист булып, аннан директор булып озак еллар Тинчурин театрында эшләгән иде. Менә безнең шундый курс, безне Празат Исәнбәт җыйган иде. Төрле районнардан килә иде. Менә бу безнең үлде инде ул композитор иде, Лениногорск ягыннан диделәр ахрысы, Валиуллин дигән композитор, үзешчән композитор, шагыйрь дә иде ул. Менә алар белән Төрле үзешчәннәр белән бик күп тапшырулар үткәрелә иде элек. Хәзер юк алар ни өчендер. Хәзер үткәрелми. Менә шул тапшыруларда бу безнең Огонектан соң менә төшкән вакытыбыз инде менә бөтенебез дә яшьләр күрәсез. Барыбыз да.